Хайырлы күн. Біз Манзара журналистлар һәм блогерлар конкурсына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Вафин Раиф Ришат улы, Татарстан Республикасы спорт министрлыгының югары казанышлар спортын үстерү бүлеге мөдире. Хайруллин Рауил Гарифулла улы, Татарстан Көрәш федерациясенең башкарма директоры. Шаймарданов Айдар Рәүфәт улы, Манзара проекты җитәкчесе, продюсер. Нургалиев Раил Ринат улы, милли көрәш буенча атказанган спорт мастера, күп тапкырлар Татарстан, Россия һәм Европа чемпионы, 2 тапкыр Манзара премиясе иясе. Һәм безнең монда җыелуыбызның төп сәбәпчесе Айдар Рәүфәтовичка сүз бирәм. Шушы проект хакында һәм конкурс хакында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле дусларыбыз, коллегалар. Бик шат сезне күрергә барыгызында, чын күңелдән, чөнки без барыбыз да журналистлар, филологлар, бер юнәлештә эшлибез һәм бүгенге көндә мин үземнең инициатива белән шушы һәм Хәлил Хәмитовичның инициативасы белән бергә Манзара проектына алындык. Манзара проекты инде ул безнең милли спортыбызны һәм аңа якын булган башка спорт төрләрен үзенә берләштерүче чара һәм шул ук вакытта иҗатка да игътибар бирә торган юнәлешләрнең берсе. Әлеге конкурс турында сөйләгәндә, менә карап торам, бүгенге көндә безгә барыбер ниндидер иҗат ягыннан Манзараны да күтәрергә дигән идея белән шундый фикергә килдек. Һәм шушы юнәлештә нәкъ менә журналистлар конкурсы да безнең көрәшчеләр көрәшә, алар пояс өчен көрәшә дип әйтик. Җырчылар инде шулай ук җыр клиплары белән үзләренең статуэткалар махсус булдырылды, алар шуңа ия була. Төп шушы көчне, моторлыкны күрсәтә торган журналистларга безнең тарафтан бераз гына игътибар юк кебек тоела башлады. Миңа шуңа күрә әлеге чараны инде журналистларның да арасында Манзара проектының җиңүчесе дигән шундый зур кубоклар, ниндидер акчалата финанс ярдәме белән дә оештырырга дигән карарга килдек. Бу проект инде безнең көрәшчеләрне мактый зурлый торган, җырчыларны зурлый торган проектларның берсе. Аны ниндидер коммерция чыганак итеп без карамыйбыз, чөнки аның чыгымнары бик зур, кереме юк. Шуңа күрә әгәр дә без шушы Манзара проекты нигезендә көрәшчеләребезне зурлый, барлый алабыз икән, шулай ук спортчыларга игътибар бирә алабыз икән инде, бу безгә бер садака, савап рәвешендә дә кабул ителә һәм ул күңел тынычлыгы, шушы милләтебезнең горурлыгын тәшкил иткән җыр, моң, сәнгать, спортны зурлап алып барырга бер адым дип саныйм. Шуңа күрә конкурста инде без финанс мөмкинлекләре булдырдык. Аның әлегә финанс чыгымнары дип әйтгәндә бүләкләү өлешкә бүленде. Беренче урынга 30 мең, икенче урынга 20 мең, өченче урынга 10 мең һәм һәр катнашучыга истәлекле бүләкләр, шул ук вакытта һәрбер катнашучы да бүләксез калмаячак. Менә шундыйрак форматта конкурс игълан итәбез. Шартлары хакында кайчан тәмамлана һәм кемнәр бәяләячәк, нәрсәгә игътибар ителәчәк кыскача гына? Шартлары инде монда гади, безнең проектта катнашкан егетләрне, кызларны, көрәшчеләрне, җырчыларны һәм гомумән көрәш юнәлешендә Манзара аша ниндидер данга яисә шушы милләтебезне үстерүгә өлеш көткән егетләребезне турында язу, төшерү, фото чыганакларда күрсәтү һәм аның төп шарты инде ул 10 статья ким дигәндә булырга тиеш статья яисә ниндидер информацион мәгълүмат. Жюри әгъзалары белән без сөйләштек, ул журналистлар союзы әгъзалары булачак. Күп кенә танылган журналистларыбыз шушы менә эшләргә бәя бирәчәк. Эшләрне январьга хәтле дигән карар белән һәм шунда инде Манзара проектында январьда узачак, январьда без журналистларыбызны бүләкләргә дигән шушындый шарт белән алындык инде. Рәхмәт. Раиф Ришатович, сезгә сүз бирәсе иде. Раиф Ришатович, сез бу проектның перспективаларын менә ничек бәялисез? Добрый день, уважаемые журналисты, наши почетные гости. Да, мероприятие очень так увлекательное, очень смотрибельное, очень много народу собирается. Мы его уже
Айдар к нам обратился, Шаймарданов, в 2017 году, чтобы мы его в это мероприятие тоже включились. Министерство как спортивных состязаний. Министерство спорта со своей стороны это мероприятие поддержало. Вот 18, 19, 20, 21 год мы уже провели эти мероприятия. И начали мы все это дело в пирамиде. И потом мы уже переключились в наш цирк, госцирк. Тоже было очень интересно. Правда, конечно, пандемия немножко нам помешал чуточку, конечно, но мы все равно все требования соблюдали. И ну, у народа очень много желания посмотреть, прийти на эти мероприятия. Также мы это проводили онлайн-трансляцию для людей, чтобы они могли спокойно все это посмотреть, получить удовольствие. Но в этом году решили второй раз провести это мероприятие тоже. И, наверное, скорее всего, ежегодно будет по 2 мероприятия в год. То есть это в январе и в августе месяце, конца августа. Ну, чем увлекательно это мероприятие? Тем, что собираются самые сильнейшие борцы нашей республики, также и гости приезжают иногородние. Поэтому просьба к вам, журналистам, чтобы вы это мероприятие очень максимально осветили. Не просто так вот, чтобы это сейчас вот пресс-конференция прошла, там, да, как анонс, а в ходе самого мероприятия, чтобы максимально освещали, показывали, чтобы побольше народа об этом знало, видело. Большое спасибо. Рахмат. Раул Гарифулович, менә журналистларның игътибары кирәк дип күптән әйтелгән иде бит инде, көрәшкә игътибарын арттырырга кирәк дип инде. Сез ничек менә бәялисез бу конкурсны һәм гомумән бу проектны, сезнең фикерегезне? Микрофонга басыгыз. Микрофонга басыгыз, пожалуйста. Чынлап та манзара безнең бик күңелле уза. Мен үзем дә аны яратып карыйм. Ул уже теге менә без инде спортка бигрәк лисик кешеләрнең үзләренең җиңүләренә күрергә нитәбез бит инде. Без монда аны да күрәбез. Аның өстенә тагын төрле артистларның выступлениеларын, яшь артистларның һәм тагын ниндидер без көтмәгәндә килеп чыга торган кызыклы вакыйгалар. Әйтик, менә үткән нидә булды бит инде безнең Идиятов көрәсе. Тагын шулай бәхәс белән дип әйтик. Ул кешеләрдә кызыксыну да көлкеле хәлләрендә күрсәтте инде. Мин барыбер теге минем әле генә күңелгә килде. Кайсыдыр көрәшченең, мәсәлән, бик күп тапкыр ул районга барып батыр калганы юк. Монда алып баруда әйтәләр, ул шуның хәле мәртәбә абсолютный батыр калдым ни шул районда дип. Менә бу әйберләрне бүли төгәл. Бу бирелсә әйбәт булыр иде. Аннары тренерларның. Кайсы бер тренер эшләп ята, мәсәлән, теге скромный гына үзенең районданың хайраңына үстергән егетләре була. Ул кеше турында сүз әйтелми әле. Килеп 1-2 ел гына тренерлар арасында кирип бара торган кешене бик күп тапкыр кабатлап мактыйлар. Ул тагын теге кешеләрдә ризасызлык тудыра бит инде. Гомумән, әгәр дә шушы стрихларны ямасак, көрәшне дөрес итеп барганда, манзара мин яхшы үтәр дип уйлыйм. Çünkü yol kızıklı ütte, onun kızığı ola, belki kaysı bir kişilerge şol kızık da gerektir indi. Şuna göre manzara bitmedi. Koplayın. Рахмат. Һәм Рай, сезгә сорау, теге кайсы бәйгедә җиңү ул сезнең өчен күпкә әһәмиятлерәк дип сорарга була. Һәм менә шушы манзарада җиңүне сез ничек кабул иттегез? Андагы тамашачылар ничек кабул итә? Анда зал ничек, нинди үзенчәлекләре бар гомумән? Исәмсез. Дөрестән дә бу проект манзара безнең татар халкы өчен, безнең татар көрәше безне күтәрү өчен бик кирәк турнирларның берсе. Сез әйттегез бит әле, кайсысы менә шушы
жиңу истә каламы дип. Дөрестән дә теге һәр кешенең истә калырлык минем ике генә жиңу, өчәү икән. Минем күңелдә калып теге дөрестән дә күз яшьләре чыгып, иң беренче тап менә Аллага шөкер үз карьерамда 32 машина аттым. Машина ату да миңа аны хәтле тәэсир итмәде. Иң беренче тапкыр мин иң зур җиңүем шунда истә калган. Минем беренче тренер Асадуллин Марсел Хатипович, икенчесе монда укырга кергәч Давлетшин Океп Тимершевич булды. Хәзергә хәтле аның җитәкчелегендә шөгыльләнәм. Мин беренче тапкыр авылда батыр калу, ул минем өчен аннан да зур җиңү юк дип әйтәсе килеш, күңелдә шундый калды. Марсел Хатипович әйтә торган иде. Но әле ул вакытта батыр түгел, калган юк иде, теге беренче тәке алдым бит. Урам син ди менә батыр каласың ди, урамнан барасың ди. И сиңа кешеләр карап калады. Ну, тегесе монсан да, ну, син ди беренче буласың инде, беренче егет ди авылда. Дөрестән дә шулай булды. Мин батыр калгач бер атны йөргәнмендер аның тәэсирендә. Теге анда тәкәгенә атсам да, теге машинада түгел, әйбер дә түгел. Ну, менә ул шундый күңелгә кирип калды. Аннан соң икенче җиңү 2012 елда безнең Теләйшә Сабантуена килде, безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, һәм мин анда батыр калдым, теге машина аттыны әйтәсе килә. Вот анда менә чын күңелдән җыладым әле, теге шундый безнең Теләйшә бит инде көрәшчеләргә бай район дип әйтәсе килә, көрәшчеләр күп. Мин ул вакытта 90 кило идем, анда безнең кунаклар да кайтты, Теләйшәдә көрәшкән дип әйтәсе килә. Һәм мин анда үз көчем белән көрәшеп, башында чистага җиңеп чыгып, тегене машина аттым, әле хәзердә истә, что меня президент тынычландырды дип әйтәсе килә. Мин җыладым, теге чын күңелдә шундый. Аннан соң өченче җиңү булды, менә күңелдә калганы. Дөрестән дә менә шу Манзара проектында, Манзара турнирда без Муса белән көрәштек. Икебез дә поездны яклар өчен теге бер генә схватка булды дип әйтәсе килә. Безне 5 минут көрәштерделәр. Шул 5 минутны без 25 минут көрәштек. Шул 25 минут эчендә шушы теге башы тулы иде, цирк бинасы. Ул инде теге барабит футбол, ул аннан ким булмады. Анда теге не торды инде шундый мощный позитив. И бездә теге көрәш бик кискен булды дип әйтәсе килә. Анда 7-гә 5ми, 7-гә 6мы бетте. Менә бу эш көрәш минем самый истә калганы, күңелдә калганы дип әйтәсе килә. Дөрестән дә шушы менә шушындый Манзара шикелле, шушы Манзара берәү генә инде ул, и безнең батырлар бәйгесе бар, и Манзара, пока әле шушы Манзара гына соңгы вакытта безгә Манзара җитә. Бу әлбәттә безнең Татарстанда безнең самый көчле көрәшчене ачыклау дип әйтәсем килә. Бу һәрбер илдә бар дип әйтәсе килә, үзләренең менә безнең бит инде шушы көрәш үзләренең теге Түркменстан, Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстаннарда аларның да шушындай үзләренең елга бер тапкыр билгеләп үтә торган шушындай зур турнирлары бар. Безнең менә шушы Манзара, мин телим шушы проектның алга табада үсүен поддержать сеннәр иде. Шушы безнең татар көрәшебезне үстерү өчен шушы проектны дип әйтәсе килә. Үзебезне күрсәтү өчен бу бик әйбәт турнир. Рәхмәт. Һәм сорауларга күчик. Кемнәрнең сораулары бар? Башта конкурс турында сорап китмәкче идем. Менә монда блогерлар арасында да дигән журналистлар арасында әзрәк ачыклык кертәсе иде. Менә безнең бит интернетта эшләүче журналистлар бар. Радиода мәсәлән эшләүче, телевидениедә, алар арасында ничектер теге аеру булачакмы? Кемгә ничек? Һәм шул блогерлар нәрсә эшләргә тиеш? Менә бу бәйгедә шулай җиңер өчен. Монда бар тик кызыклы постлар ясарга алар. Менә ничек бәяләнәчәк гомумән бу эшләр? Бик дөрес сорау, Алмас Атласович. Журналистлар да, блогерлар да, хәзер инде блогерлар безнең фикер ияләренә әйләнә башладылар. Алар инде аудиторияга ниндидер үзләренең тәэсирләрен ясыйлар. Шуңа күрә алардан әлбәттә профессиональ журналистикага аларның килеп керүе бер яңа юнәлеш дип саныйм мин. Шуңа күрә постлар түгел, менә нәкъ журналистика материалларына игътибар итсәләр күбрәк, ул ничектер яктыртумы, көрәшче турында ниндидер очерклар, видео очерклар, интервьюлар ясаумы, шундый юнәлештә, потому что дип таң русча кушылып китә. Рус телендәме, татар телендәме ансы мөһим түгел. Нинди телдә телиләр, шунда үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итә алалар.
Шуңа күрә дә без монда теге хәвәскәрлек белән генә чыгыш ясарга уйламыйбыз. Аларны бияләячәкләр журналистлар союзы әгъзалары. Анда зур абыйлар, алар иҗат өлкәсендә дә, журналистика өлкәсендә дә үзләренең өлешләрен күрсәткәннәр, безнең инде сөйләшү булды. Шуңа күрә без монда үзебез генә теге ничектер блогерны, журналистны аерырга дигән фикердә түгел. Соңгы фикерне инде менә шу журналистлар берлеге әйтәчәк, аларның жюри әгъзалары. Раил Нургалиев блогер буларак катнаша аламы? Әлбәттә, Раил катнаша ала, чөнки безнең омтылыш ниндидер халыкчанлык, безнең төп максат халыкчанлык. Кемдә ул бит инде теге көрәштә, манзарада Раил Гарифовичның да, Раиф абыйның да, Раилның да, минем дә собственностьта түгел, ул халыкныкы. Шуңа күрә монда ниндидер кемнедер шикләү дигән максат та, теләк тә юк. Шуңа күрә иркенләп, рәхәтләнеп, халыкчанлык булырга тиеш дип саныйм мин. Катнашачаксыңмы? Сез катнашачаксызмы? Бу конкурста катнашачаксызмы блогер буларак? Булмас ул. Раил ул көрәшче буларак та бик матур гына чыгыш ясый, ул үзе монда килүе дә үзе бер информацион повод дип әйтик инде. Айдар, синең үзеңнең дә блогер, Инстаграмында шундай мәгълүмат киткән иде, Манзара август ахырында дип. Бу хакта таныштырып китсәң иде. Радик Рашидович, дөрес, бүгенге көндә кыш көне без циркта уздырадыр, циркта менә иркенләп журналистларны чакырырга мөмкинлек бар, шулай ук. Ләкин менә безнең спонсорларыбыз да, дусларыбыз да бик күп. Аларны тагын да киңрәк масштабка, теге площадканы үзгәртеп карарга, профессиональ спорт сараенда уздырырга дигән ният белән менә августта, 29 августта уздырырга дигән теләк белдердек. Хәтерләсәгез, элекке заманнарда сез үзегез дә бик күп анда чыгышлар ясадыгыз, бик күп тапкыр көрәш бәйгеләрен шаһиты булдыгыз, стадионнарда узадыр, ипподромнарда узадыр көрәш. Ул августка планлаштырыла иде. 30-ы гомумән безнең шулай ук зур бәйрәм көтелә. Шушы уңайдан халык әгәр дә инде безнең көрәшкә дә килеп игътибарын шушы юнәлешкә биреп алса, ул тагын бер файда, бер ниндидер милләтебезнең үсешенә, халкыбызның үсешенә бер ниндидер этәргеч булыр иде. Ул шулай кыш көндә үткәрелергә дигән форматта кала. Теге ул безнең бит инде үзебезнең фикеребезне белдерә торган урын. Шуңа күрә кыш көне генә үз фикереңне белдереп, ниндидер яңалыклар кертергә омтылу әз кебек тоела башлады безгә. Киләчәктә инде 2, 3, 4 тапкыр, бәлки яз, бәлки көз, җәй дигән форматында да уздырырга дигән ният белән барабыз. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, менә без Раиф Ришатович белән киңәшләшеп эшлибез. Аның тәкъдиме буенча шулай ук әле башка спорт төрләрендә менә суммаларны кертә. Ул үзе дә шушы милли төрләр буенча, югары казанышлар буенча белгеч. Аның да идеялары бик күп. Шуңа күрә без монда Хәлил Хәмитовичның фикере, көрәшчеләрнең, журналистларның фикере белән бергә уртага алып барырга тырышабыз. Әлбәттә, кайдадыр игътибар да җитмәскә мөмкин, кайдадыр җитешсезлекләр бездә бар. Ләкин без аны шунда ук сезнең тәкъдим белән, сезнең киңәш белән төзәтергә тырышабыз. Һәм менә 29 августта уздырып карыйбыз. Бу эксперименталь форматта һәм шул ук вакытта инде теге бер яңа адым рәвешендә. Аннан соң белүемчә, бу проектны син диңгез буйларына да, Кара диңгез буйларына, Сочига, Крымга күчермәкче буласың. Анда ничегрәк эшләр бара? Ул теге күчерү генә түгел, ул анда оештыру, безнең географиябызны киңәйтү. Без менә күп кенә тарихчыларыбыз белән дә киңәшләшеп, фикерләшеп эшлибез. Татар халкының, гомумән нинди генә халык булмасын, керәшеннәр, чуашлар, марыйлар, удмуртлар, алар барсы да без бер юлны узганбыз, руслар да шулай ук. Безнең бер уртак тарихыбыз нинди генә булмасын, шуңа күрә әгәр дә манзара башка территорияларга да үтеп керә ала икән, һәм шушы без аны манзара дип куйдык, шуңа күрә без анда татарда, керәшендә, удмуртта, марыйда дигән язу куймыйбыз. Кем тели үзенең милли спортын шушы проект аша күрсәтергә тели, чыгыш ясый алалар. Әлбәттә, быел бик зур эшләр алып бардык Крымда, Сочида, Краснодарский крайда дип әйтгәндә, ләкин менә тормыш афәтләре бит алар сорап тормый, форс-мажорлар дигәндәй. Быел инде кызганычка каршы
менә шул су басулар аркасында без әз генә моны читләштерергә булдык. Сочи белән Кырым форматында. Кырымда да безнең бик күп татарлар яши, анда башка милләт вәкилләре, чеченнар, азербайҗаннар, таджиклар, алар барсы да шу спорт төрен хуплап алдылар. Без аларга ниндидер чикләү куймадык, шушы спорт төре буенча гына дип. Менә Сочида инде анда инде күбрәк грек-рим көрәше буенча, анда су төрләре буенча аларга кызыграк. Шуңа күрә шушы юнәлештә дә манзараны хупларга теләк белдерүчеләр күп булды. Ләкин менә бүгенге хәлдән килеп чыгып, ничек бар шулай бар инде, Кырым белән Сочины туктатырга туры килде быел. Рахмат. Рауль Гарифулович, сез нәрсәдер әйтергә теләгәнсез? Микрофонга басыңыз. Әйтәсем килгән иде, көрәш дөньясында, көрәшчеләр арасында һәр вакытта алар бер-берсен күзәтеп торалар. Бер-берсен. Безнең бер 7 ел, 6-7 ел элек сөйләшкәндә әле кем алды, ул вакытта безнең Әхмәтҗанов Илнар булгандыр инде, үзенең показательләре белән андагы Гилаев Айрат 30 тапкыр җиңү ябылаган. Әхмәтҗанов 2 тапкыр. Әле ул вакытта Галиф Ильясов менә күтәрелеп алды, ул беренче урынга чыкты. Менә безнең быелгы елда тагын бер яңалык булды. Шушы зур ярышларның biz алып барабыз анда Татарстан беренчелеге, Муса Җәлил, Минсельхоз ярышлары, дөнья чемпионаты, Россия беренчелеге данныйларын. Шулар буенча иң күп очконы менә безнең быел тагын бер тапкыр дөнья чемпионы калган Нургалиев Раил җыйды 35 очко һәм ул беренче урынга чыкты. Безнең татар халкының тарихында бу беренче күрсәткеч. Шуңа күрә Раил, сені поздравляем, чынлап бетереп. Мен озвучу әйтәм, беренче тапкыр. Һәм бу манзара ярышларында да, бүтән ярышларда да әле сиңа 35 үктә булдым. Ну, әле 35-тә Анатолий Рощин сугышта катнашкан кеше 52 яшендә Мюнхен олимпиадасында авыр веста җиңүче булды. Классик көрәш буенча. Шуңа күрә синең әле шанслы 42 яшькә хәтле 50-дән арта икән. Сиңа уңышлары. Рахмат. Сораулар бармы? Менә шуннан да бүген яңа рейтинг чыкты, топ-10 татар көрәшчеләренең. Раил, анда синнән соң бүгенге көндә көрәшүчеләрдән Илмир гына бит инде. Ой, Ренас, Илмир. Ренас күп тотар дип уйлыйсыңмы син? Туктарга исәпме? Һәм икенче сорау бар. Ладно, икенчесен аннан соң бирәмен. Теге ничек әйтергә, бөтен нәрсәдә Аллаһу Тәала кулында беренче чиратта, аннан соң бездә дип әйтәсе килә. Һәр кеше үзенә максат куйса, тырышса, алга бар була. Ну, әле мин тоже көрәшәм, Алла бирсә. Чот барачак ул. Менә татар көрәшендә бу манзараның да өлеше зур булды. Безнең яңа көрәшчеләр, яңа исемнәр барлыкка килде бит инде. Турал Азимовлар һәм башкалар. Менә быел дөнья чемпионатында безнең автомобильне алып китте Азербайҗан егете. Шундый сүзләр йөри, Азербайҗан егетен финалда Сергей Павликка каршы көрәшергә дип Раил Нургалиевлар өйрәткәннәр икән, ниндидер серләр өйрәткәннәр икән дигән сүзләр йөри. Дөресме ул? Шуннан да көрәшергә өйрәттегезме? Каян килеп чыкты ул егет? Ул егет 21 микән, 22 яшь микән, весы 165 ме? Примерно яшь, 165 килограмм, 22 яшь. Быелларны ул сумма буенча да Казанда икенче манда ничәнче калган, ул әйбәт көрәшә, но безнең көрәштән көрәшә белми, башка көрәштән көрәшә. Но монда беренче алымны Павлик Сергей ясады, анда 1 балл бирделәр. Ул өлгерми калды. Теге бросокка, теге мана эшләде, свистокка шәйдә, ул аны күтәрмәде особо. Аркасына егылды да 2 балл бирделәр. Аркып дөңгелле баркага килеп төште, 2 балл бирделәр шуңа. Ул аны күтәрмәде, аны карасаң бросогына артка гына китте. Просто артка китте күтәрмичә. И теге Павлик очып китте, аркасына төшә, вес бар, шуның аркасында ул аны әйләндерде 2 тапкан. Просто монда Павлик өлгермәде. Свистокка эшләнгәнгә күрә. Но аның братны элек мин аны Себердә аткан идем. Нижневартовская федерация Сабантуйда. Но мин дә шулай ук эшләдем, но только күтәреп.
Свисток әшәсәң, ул өлгермей кала. Но отуы дөрес булгансы, но просто бик отрыв ясалды инде, дөңгелләп артка килеп төшкәч, Павлик очып китте. Но берничә аркага дөңгелләп килеп төшкәч, аңа 2 балл бирелми инде. Но просто 2 балл бирделәр. Но 2 баллга килеп төште шуын. Но берничәсе аркасына килеп төште дөңгелләп. Өйрәттегезме соң аны? Менә сүзләр Юк инде, Раил ничек Нургалиев өйрәткән инде? өйрәткән дип. Юк инде. Хәт нинди генә көрәшче булса да, хәт тренерым булса, менә, например, минем тренер. Әгәр дә килеп әйтә икән, аңа бер нәрсәдә көрәш алдыннан, әзрәк нидергә була. Ул ниндидер бросок син беренсе өйрәтеп кенә 15 минут эчендә генә син аны эшли алмыйсың. Андай бер булмады, әлбәттә. Ул безне Павлик тыңлап тормый дип әйтәсе килә. Но менә монда машинаны тоттылар да абсолютка бирделәр дип әйтәсе килә. Но әлбәттә бу дөрес түгел. Әгәр дә мин или Муса анда көрәшкән булса, без аны җиңәдерик. Но бу дөрес булмады, менә бер яктан дөрес түгел дип әйтәсе килә. И безгә беренче урын калдык. Үзебезнең весында анда призлар каралган иде, денежный инде акчалата призлар. Безгә беренче урынны бер нәрсә бирмәделәр. Кем калды? Аңа бирделәр беренче урынга. Мин шуны аңламадым. Ничек килгән кешегә беренче урынга бирделәр, безгә бирделәр бер грамота. И тагын тыгылны шикелле түбәтә кирттеләр. Ничек безнең нәрсәгә мыскыл итәләрдер шулай, аңламыйм. Бөтен Россия авыллар сабан туенда шулай бер нәрсә дә бирелмәгән дигән сүзләр булды бит. Бу да обиднадыр инде, үкенечледер. Ну, Муса өчен үкенечле түгел инде. Ансы өчен Мусага әйбәт булыр дип әйтәсе килә. Дөрестән дә монда да бу сабантуларда алай булырга тиеш түгел дип әйтәсем килә. Башка елларны алай булмый торган иде. И хәзер бу сабантуларда федеральный һәм сельский сабантуйны турнир итеп үткәрәләр. Минем әйтәсем килә, башка моны турнир итеп үткәрмәсеннәр. Турнирны әнә үткәрсеннәр хәзер, җыйсыннар да, монда турнир үткәрергә кирәк түгел, кем тели шул көрәшсен. Кем тели, кемнең теләге бар, шул көрәшсен, анда турнир үткәрергә кирәк түгел. Мин дә Раилне әзгә тулыландырып узыйм дигәнем. Раил менә безнең ул ничек кенә җиңеләме, җиңелмәйме, ул мөһим түгел. Ул һәрвакытта җиңүче булып кала. Чөнки аңа кем белән көрәшергә мөһим түгел. Ул һәрвакытта Павликны да тотып аркасына сала, Фирдүсне дә сала дигәндәй, аның веслар, размерларны карап тормый. Марат Гутович та бер сөйләшкәндә безнең иң титулованный көрәшчеләрнең берсе ул Раил дип әйтте. Менә Раул Гарифулович та бик күп кенә хезмәт алып бара. Шушы списоклар буенча көрәшчеләрнең рейтингы әле моңар чагында әйберләр юк иде. Менә ул да безгә эшне бик җиңеләйтә, чөнки ниндидер чемпионны карап бару, спортчыларны карап бару, аларның рейтингы әле моңар тарихта юк иде. Башлап җибәрде аны әлбәттә Раул Гарифулович зур базаларны күтәреп, һәм менә журналистларга да дигәндәй безгә эшләргә уңайлырак, кемнең ничек атканын, ниндидер бер информационный мәгънәви поводта килеп чыга. Теге көрәш темасына кагылганда, миңа калса, менә Раилның сүзе белән килешәм. Нишләп әле без үзебезнең көрәшчеләрне, Татарстан көрәшчеләрен, Сабантуй, Болгар илендә, Болгар җирендә, Татар җирендә, ким дигәндә Россиядә җиңүче калган егетләрне нишләп әле без зурламаска тиеш. Раил ул турысын әйтеп ташлый да, аннан соң аңа бөтен кеше үпкәләп йөри, нишләп шулай әйттең, тегеләй хаклыкта бит ул дөрес әйтә. Нишләп әле без үзебезнең көрәшчеләрне зурламаска. Бүгенге көндә футболга әле менә күптән түгел генә мәгълүмат чыкты, бик күп миллиардлар акча китә. Доходын да карадык, расходын да карадык. Доходлары, расходлары аларның бер тигез дәрәҗәдә. Әгәр дә шуның бер өлешен хәтта спортчыларга бирә алсак, мөмкинлек булса инде. Бу инде күп кирәкми. Көрәшчеләр дә шунда ук шөгыльләнә башлый, милләтебез дә үсә башлый. Бөтенләй бер дә акчага каралмаган, игътибарга каралган. Әгәр дә игътибар шушы форматта күренә башлый икән, димәк инде без үзебезнең максатыбызга да ирешкәнбез. Мин аның сүзләре белән тулысынча килешәм. Рахмәт. Раиф Шатыч, өстүсез сүзләр юкмы? Фикерләр әйтелгәнгә караганда. В принципе, у каждого человека есть как бы свои пожелания. Ну, Раиль, он, в принципе, с одной стороны правильно говорит, с одной стороны. Но в плане соревновательного процесса, кто организовывает это официальное мероприятие, там полагается медаль, ну, вешают золотую медаль, серебряную медаль, бронзовую медаль. Могут кубок дать, ну, понятно, что диплом. А уж спонсор, который предоставляет ценный приз, он уже сам это начинает регулировать.
Поэтому я как бы не могу это дело прокомментировать, потому что я же не спонсор, не же как бы это... Я, может, по-другому, может, как бы организовал, но это мое как бы сугубо личное. У Раиля тоже свое как бы мнение есть определенное. Поэтому, может, он и правильно говорит, как спортсмен. У организатора свои как бы регламенты, да. Поэтому здесь как бы это особо не могу комментировать такие моменты. Ну, а что касается вот Манзары, да, вот я еще раз как бы добавлю. У нас в республике, ну, действительно, традиции очень мощные по развитию борьбы. У нас кряж, олимпийские направления, спортивная борьба, вот греко-римская, вольная, там и панкратион, там и грэпплинг, и вот, считай, борьба на поясах тоже у нас в универсальном направлении. Самбо, дзюдо. Спортсменов очень много, и, соответственно, любой борец, это было издревле. Все борцы, которые занимались вот именно борьбой, они постоянно участвовали вот у нас на Сабантуе, это Торчак Кряж. Это у нас братья Мадяровы, которые постоянно на всех Сабантуях практически они гремели постоянно, ну, своим мастерством, умением. Также у нас вот целая плеяда борцов. Вот Равиль Гарифулович у нас греко-римской борьбой занимался, классический стиль, который назывался классическая борьба. Он тоже очень активное участие в этих мероприятиях принимал. То есть все борцы, которые боролись в то время, они все занимались Торчак Кряж, потому что это наша народная борьба, наши традиции, поэтому и если, например, даже взять сейчас вот сравнить, сколько у нас занимается всего борьбой, 12 тысяч человек у нас занимается борьбой. То есть это получается, что любой единоборство взять, ну, даже близко не подойдут по такому количеству спортсменов. Есть традиции, поэтому я надеюсь, что у нас эта борьба будет развиваться еще на более высокий уровень выйдет, и там появятся достойные спортсмены. Ну вот, глядя вот на Раиля Нургалиева, видно же по нему, какой он мощный борец. Если, например, он занимался бы олимпийской борьбой, наверное, давно уж чемпионом мира стал бы. Однозначно. А может, даже олимпийским чемпионом. Поэтому у нас шансы есть, на самом деле. Просто, да, просто как бы и наше министерство, и наша федерация должны как-то вот точно работать, выявлять сильнейших борцов и направлять их на, ну, как бы на определенное направление, чтобы добиться более высокого успеха. Ну, я думаю, у нас шансы есть, на самом деле. Вот я их добавил. Спасибо. Равиль Гарифулович. İptaşlar şындап та менә Манзара шулай тагын да үссен өчен бик күп эшләнә, бик күп эшлиләр, уйларда. Ансын без беләбез. Менә әйтеп киттеләр анда Тураллардан, кемнәрдән Россия составында булган төбәкләрдән дә килергә мөмкиннәр. Bizning Yaroslavldan bir yigit bor tag'in. Тоже ул бик әйбәт көрәшә. Төменнән 2 көрәшче бар Турал белән Булабуевлар бит инде бик яхшы көрәшәләр. Аларның көрәшүе ул ямда өсти, ул конкуренцияны да арттыра. Но бу очракта мөмкин микән, юк микән? Без шакыра алабыз микән? Шакыра кирәк ул Азәрбайҗан егетен. Көрәшеп барасың монда. Юк, менә теге аны окончательно решение булыр инде, просто әйтәм инде. Булай действительно Ринат Рай, действительно без бит барыбыз да шокта калдык анда. Көрәш бетән булмый, анда абсолютно беренчелектә булмады бит әле. Павликның атты бит, о сезне отмады, шулай бит. Шул дөрес булмады. Сезнең белән көрәш, без көтеп торабыз аны көрәш була, дәвам итә. Анда бас Павликның атканы, аңа уже машина. Аңа көрәп, нидә булмас? Безнең егетләр ул әйтик мин аны хурлап әйтмим, Азәрбайҗан егете бик әзерлекле, 21 яшь аңа. Ну, бүтән төр көрәшләр сумо белән дә көрәшкән. Но ишанда түгел бу безнең көрәш. Мин Хорватия, мин бик күп туры килә йөртергә командаларында. Менә Төменгә дә барып кайттым. Бүтән шәһәрләргә дә барабыз, теге кубоклар булды. Безнең егетләр анда мен 3-нче, 4-нче егетләрне барам, кандидат мастера спорта итеп булганнар. Менә Төменгә дә шулай бардык. Шул университеттан 9-ы үтте безнең.
Шуңа күрә нәрсәдә монда куркырга? Без үзебезнең татар көрәше белән көрәшәбез икән. Без ничә бүтән төрле, мин халыкларны хурламыйм. Бүтән төрле егетләрне без җиңмәскә тиеш. Ул шул Раилдә, шул Хайруллинда без 5-6 яшьтән уже Сабантуйга керә башладык. Әтиләр булай итеп үтеп җибәрәләр дә бар көрәш дип. Без тәгәрәп кереп китәбез бар текстикенә дип. Шуңа күрә ул бит шуннан бирле көрәш барган көрәш. Ул гасырлар буе ул фабланнар теге Болгар патшалыгын куарга килгәннән бирле гаҗәпләнгән көрәш бит ул татар көрәше. Бүгенге генә көрәш түгел. Аның бит тарихы бар. Аның халкы бар. Аның искә ала торган кешеләре бар. Искә алалар әйтәләр бит теге Атлас имәле, Атлас кайсы көрәшчәле, бер тапкыр утса уже бүтән көрәшмәгән тигән. Шигабуддин Марҗани. Мәрҗани. Ул горур кешеләр, ул акыллы кешеләр көрәшкән бит инде. Теге мин үземнән әйтәм, беренче курста укыганда институтта бик күп ярышларга йөрергә туры килде. Беренче курста инде ветеринар институт өчен экзамен бирергә керәбез. Мин инде каяндыр ярыштан кайттым. 3 көн гербарийлар белән утырдым, монда ботаникадан экзамен бирергә кирәк. Мин теге чәчәкләрне карап, кайсын ашарга тиеш, кайсын ашамаска тиеш дип, шулай, якынма производство, экзаменга керергә кирәк. Шуннан мин эләктем, биреп алмаган кешеләр белән мин дә барам инде. Мен беренче тапкыр барам, улар теге икенче тапкыр бирәләр инде. Шуннан ниндә укытучы шундый аның тәрбиясе җитмәгән булгандыр инде. Сез нишләп, мин сезне күрмәдем, экзаменга килмә. Юк, мәйтәм, мин экзамендә түгел идем, ни белән азарҗым булган идем. Ул ди, сез спортсменме, әйе мәйтәм. Спортсменнарга ни тигән. Теге аларга бит инде укымыйлар теге, артык теге акыллы булмыйлар. Мин укытучыга бармадым экзаменга. Мин ботаника буенча вакытта профессор бар иде. Профессорга кердем экзамен бирергә. Потому что ул ничек булса да бер фикер бер булса, шулай. Ул аны үзгәрми ул укытучының фикере минем турыда. Ул мине шул спортсмен көрәшеп кенә йөри белә дип уйлый бит инде. Әмдә профессор мен бит белмәден, көрәшеп биргәнне. Ул уже карый белемгә карый. Шуңа күрә әйтәм, безнең бит әйтәм бит ниләр бар. Егетләребез бар, менә дигән татар егетләре бар. Зинятта. Әйтеп китәргә кирәк, без Рольгер Буш, хәтерләсәгез, беренче манзарада без Казакъстаннан да, Үзбекстаннан да, Таджикстаннан да беренче номерлы спортсменнарны чакырдык. Безнең хәтта унлыкта йөргән егетләр дә аларны әйләндереп кенә тордылар. Шуңа күрә без әлеге шушы фикердән баш тарттык, чит ил көрәшчеләрен чакырып йөрергә дигән шинкаларны тотып та тормыйлар икән. Нәрсәгә монда безнең байда шоу, тагын шоу ясарга мәгънә. Юк, менә бу очракта теге егет турында әйе. Әгәр дә батыр икән, безнең ишекләр ачык, ул кергәч ишекләр ябыла, һәм инде ул менә Раил Нургалиевлар белән, Муса Галлямовлар белән бергә бер кала, шунда инде үзенең фикерен әйтеп карасын. Раил, синең фикерен ишетик инде бу турыда. Юк, мин Раул Гарифовичның сүзенә генә кушылмакчы идем. Әйтеп үтте, ул егетне чакырырга. Ул егетне чакырсаң буладыр, наверное, дип әйтәсе килә. Безнең ул көрәшә белмәй, ул тормыйдыр дип әйтәсе килә. Әлбәттә, бу аларны чакыру өчен алар килмәячәкләр үзләренең шукларына. Мин шулай дип уйлыйм. Просто безнең яктан аларны спонсировать итәргә кирәк. Әгәр дә спонсировать итсәң, анда бер 5-6 көрәшче егетне алар киләчәкләр. Ул тагын чыгымнар сорый инде. Теге чит илдән килү, тору монда 2-3 көн не так просто. Әгәр дә безне поддержать итсәләр, ул була. Менә әйтеп китте яңадан, сез Раил Рашидович әйттегез бит. Ул шулай каралган. Медаль һәм грамота. Сабантуйда медаль һәм грамота булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин Сабантуйда. Сез чемпионат мирда әйттегез. Беренче чемпионат мирда шул нормальный сумма биргән әйдәндә 200 меңнән артык. Отчеты хәзергесендә бирми башладылар. Ул сумма караладыр, просто бирмиләр. Просто шул гына монда.
Бір генә значит, мында теге Манзара дейін біле баштаған ек, мына Айдар ұйыштырған шынында бүтін татар көрәшінің бүтін проблемаларын хәл итеп чыгабыз ахыры. Бу бір яктан әйбәт. Икенче яктан мине сөендерә менә Айдарның турнирында, Айдар үткәрә торган турнирда, менә Манзарада. Анда теге шоуга корылган булса да, чиста көрәшче кем менә шушы моментта, әйтик, кыш көне январ айында кем иң көчлесе шул җиңә. Көрәшнең принцибы шундый булырга тиеш инде. Менә бу Раул Гарифович дөрес әйтте. Нидә булса да кирәк. Тегесе дә ана дөнья чемпионатларын Сабантуй белән бутау тоже ул дөрес әйбер түгелдер, бәлки. Минем фикер бу. Аны үткәрсеннәр дөнья чемпионаты. Менә бит безнең действительно бу күп кешедә шок уятты. Теге Азәрбайҗан җегете отып китү, ул гади тамашачы буларак әйтәм мин менә бу очракта. Теге Азәрбайҗан егете отып китте. Кая безнең Раил ди. Павлик бит ул безнеке түгел, грубо говоря. Безнең көрәшче түгел бит. Ник тегене белән көрәшмәгән ул. Менә андый әйберләр не дидәгән. Мошламагыз, самый главный ладно отсын. Нишләп машинаны бирделәр? Нишләп бирделәр? Ансы да бар. Менә син Раил үзең бер хәтерисең, теге Эмиль Гарипов Сабантуй үткәрде нидә? Ашада. Мин алып бардым. Шунда алып барганда әйткән идем, әйтәм, Раил 4 тапкыр дөнья чемпионы, ул 5 булган икән. Мин дә берне киметеп әйткәнмен. Син әйттең, мин бит 5 атлы сабый 5 дип әйтеп, соңыннан төзәттек. Шулай бит. Шуннан да ул дөнья чемпионы булып калу, ул ничә тапкыр калсаң да, 1 тапкыр каласың, 10 тапкырмы, ул шулай булырга тиеш. Һәм монда без теге шуннан да килсен чакырга кирәк ул нине, Айдар. Ул Азәрбайҗан егетен. Күрсен, без аны күп, мәсәлән, мин күргәнем юк аны, бәлки Россия чемпионатына киләдер ул. Бусында мин булмадым. Шуның өчен чакырга кирәк теге нигә? Ну, кеше бит күрергә тиеш. Моны безнең малайларны отып киткән кешене күрергә тиеш. Һәм тагын бер не теге пожелание менә Раул Гарифович бая дөрес әйтте. Теге бу Манзара нинде алып баручы наоборот үсти кайбер кешеләргә титулларын үсти, тегесен үсти, монсын алай булырга тиеш түгел. Без язабыз икән әйтик. Раил 7 тапкыр дөнья чемпионы, бана 35-тан үтеп китте дип, Манзараны да кертеп. Ул шулай булырга тиеш. Анда бер нәрсә өстәү кирәк. Аласабы 10 тапкыр 10. Ну, мин былай гына әйттем. Мин беләм синең бөтен титулларыңны язып барам, әйтәм. 10 тапкыр, 15 тапкыр тегесен Россияда шулай айткан, шулай булырга тиеш. Монда бит теге шоуга нитеп корырга түгел, ләкин мин шатланам менә Айдарның менә Манзара турнирында теге елдан ел үзгәрә. Шулай бит Гарифович. Үзгәрә дип ул уңай якка үзгәрә. Менә теге кичкенәрәк веслар килеп керде. Тоже кызык бит. Алар бит әйтик, ни өчен халык аренас Калимуллинны күрмәскә тиеш, 70-80 килолы. Менә шулар керә, шу иң көчле көрәшчеләрне кертәләр. Сумалар килеп керә. Менә улар теге алга таба да мотор айту юнәлешендә шулар барырга тиеш дип уйлыйм. Шул гына минем фикер. Атлас Хамидович, бик зур рәхмәт. Бездә бик күп еллар мин Атлас Хамидовичны хәтта үземнең укытучым дип саныйм, чөнки без бергәләп батырлар тапшыруында эшләдек. Аннан соң Алмаз алып китте. Аны Раул Гарифович ярдәме белән, Марат Готович ярдәме белән чыгып киләдер ул тапшыру. Бүгенге көндә менә сез дөрес әйттегез, титулларны дөрес әйтеп барырга кирәк дип, ләкин бу титулларны без үзләреннән сорап алабыз, бәлки алар әзрәк теге онытылып та киткән вакытлары буладыр. Может, истәп тә җибәрәләр. Бәлки булмас микән, безгә шулай дип истәп тә куймаслар микән дип, бәлки өметләнәләрдер дә, алар үзләре үз куллары куеп биргән язмалар, ул яктан молодцы, омтылышлары, өметләре бар икән, ниндидер мотивирующий шундый үзләренә максатлар куялар икән алга. Бу менә дөрес әйттегез, бөтен темаларны айкап чыктык дип. Бүгенге көндә без бит теге журналистлар да гел матур булган әйберне генә язмыйбыз, төрле проблемалар да була. Аеруча сез дә аны язып аласыз, чыгарасыз. Менә бүгенге көндә профессионаллык турында сөйләгәндә без инде хәзер профессионаллаша башладык. Инде журналистлар юнәлешендә дә менә Алмаз Атласович, Фарид Салиховлар комментатор буларак көрәшне төбеннән, нигезеннән белеп эшләп алып баралар. Бүгенге көндә аларга да бик зур рәхмәт. Безнең инде көрәш юнәлешендә егетләребез, без белгәннәр, менә яңа кызлар теге көрәшкә тартылалар икән. Бу бит инде көрәшнең файдасы, матурлыгы турында кызлар теленнән дә язылырга тиеш. Гел иратлар гына теге грубый көчне күрсәтә торган түгел, матур, аз гына бизәп язылган, чыгарылган иҗат җимешләре дә булса бик шәп кенә була.
тагын әле менә уйлап утырам, бәлки бала чагаларында шы конкурс юнәлешендә милләтебезгә игътибар итәргә, көрәшебезгә игътибар итәргәдер дигән ният белән бер идея килде. Бәлки без әле балалар конкурсында игълан итәрбез, без финанс ярдәме белән чыгалабыз. Рәсемнәр конкурсы булса, әгәр дә ялканда шушы безнең батырларыбызны күрсәтеп алып баралар икән, яисә Сабан туйдамы призовой фонд куеп, Илназ әфәнде белән сөйләшеп, бәлки әгәр дә сез бу юнәлештә дә үзегезнең өлешегезне кертергә безгә мәйдан бирә аласыз икән, без шулай ук шат булыр идек. Финанс ярдәмнәрен анда бала чагаларны тарту юнәлешендә дип әйтәм инде. Чөнки теге бер категорияда гына эшләргә дигән ният юк бездә. Спортсменнар яисә урта, өлкән яшьтәге кешеләр белән бала чагаларында белеп үссеннәр. Чөнки бүгенге көндә безнең кумирларыбыз супергеройлар. Безнең җирдәге геройларыбыз, Раил Нургалиев кебек геройларыбыз, алар читтә игътибардан читтә кала. Шуңа күрә төрле стрелок ише, ямсыз, графат, шундай көйсез геройлар пайда була. Безгә инде күбрәк шушы позитив якларны күрсәтсәк, тагын да шәбрәк булыр иде, нәкъ менә үзебезнең милли геройларыбыз үрнәгендә. Дөрес әйтәсең, бер генә фикер әйтәм. Менә балалар дигән әйберне дөрес күтәрдең. Безнең Ялкын журналы бар, Сабантуй журналы. Менә шуларда беренче, менә мин әле уйлап торам. Татарда иң беренче Олимпия чемпионы кем икәнен беләсезме? Аны бик монда утырган да белмәскә мөмкин. Шәгъзам Сафин, грек-рим көрәше буенча. Аннан соң тагын 5 чемпион татар көрәше буенча гына. Менә шуларны бирергә кирәк балалар журналында да, ниндә дә. Мин инде әле язгаладым инде, хәзер язасы да килми. Чөнки балалар белергә тиеш. Кем ул көрәшче, тагын көрәшчеләр бар. Һәм бара менә Раилләргә җитәргә кирәк. Шул ук Раилләр белән халык алдыда белергә тиеш. Раилне дә, Мусаны да, калганнарны да белергә тиеш. Күбрәк эшләргә кирәк. Менә бу конкурс Манзара үткәргән журналист конкурсы дөрес менә шуларга җавап бирергә тиеш. Рәхмәт, Атлас Камилович. Раул Аркадьевич. Күпкә китәм инде. Юк, әйтегез. Менә шушы фикерне нитеп, Атлас, шушы арадагына ул журналист монда юк. Шуңа әйтәм, менә мин әйтәм, армиядә чакта библиотекадан алып, Богатыри Дагестана дигән китап укыган идем әйтәм. Анда 10 Расул Хамзатов язган. 10 герой турында. Шушы Дагестан халкының 10 иң көчле егетләре турында. Шулай әйтеп күрсәттем инде берничә нинде әйттем. Ишәгән ие белән ат тиягән Дәүтәннән ишәк бармый дальше. Бу ярты көн басып тора Дагестанда, карт кеше инде. Ишәкне калдырырга да утында кирәк иде. Менә шундый ситуациядә. Ахырда шушы батыр килеп чыга да, ишәгән ие белән тегене күтәреп кайта торган, аскача торган юлга чыгарып куя. Менә шундый мәйтәм, менә шушы менә монда әйтмәм мәле пока, чөнки договорились. Безнең 10 геройлар, менә Раилның шушы әйтик, шушы яшенә җитеп берәр геройлык эшләмәгәнмени, эшләмәгәнмени. Менә ниндидер менә икенче төрле форматта шушы геройларны нитү. Чынлап та менә Данил Галиев та китте, теге дә китте, бөтенесе китте. Жүнне нәрсә язганыбыз бар, җиңү китап кемнәр турында язганыбыз бар. Менә 10 герой безнең 20дән артык 10 кеше 20дән артык җиңү яулаганнар. Аның кайсы берсен хәләл исемлеккә һаман кирә алмый. Нишләп бер менә тотынып шуны бер итеп күтәрмәскә аларны. Әле безнең әле үзебезнең арада йөргән кешеләр арасында геройлар бик күп. Барсы да герой өстәл артында утырган. Өстәл артыннан киткәч фикер чуаладылар. Тимоне менә бу заманда бигрәк тә кадерен белмибез артык. Рәхмәт. Соң сорау. Монда нигезләмәдә бер автордан бер заявка кабул ителә дигән. Димәк, журналист, блогер булакта катнаша алмый, шулай бит? Тагын берничә әле? Нигезләмәдә бер автордан бер заявка гына кабул ителә дип язылган. Димәк, журналистның катнашасы килсә, мәсәлән, блогерда булып, ул мөмкин түгел, шулай бит? Бер исем безгә, бер личность буларак, менә журналистларны теге блогер буларак чыгыш ясыйм, ул журналист буларак аның ихтиярында. Безгә кешесе, менә шәхсән бездә бит шундый журналистлар бар дип күрсәтергә, теге
Бәлки мен сіздің сұрауны аңлап жетмәгәнмендер, ләкин мен шундыйрак фикер дип аңладым. Журналист кеше. Берничә заявка биргә дигән. Анда ун кеше буларак, личность буларак, журналист буларак дигән ниятта калдык инде без. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп китә. Әйтер фикерләрегез калмады. Төгәлләп кенә әйтәм, без элек менә бик каты бәхәсләшәдер идек, төрле фикерләр Россия Көрәш Федерациясы белән, Равил Гарифович белән бу теге бер-беребезне яратмаудан түгел, бер-беребезнең бу фикерне теге үзебезнең фикерне җиткерергә теләү нияте бар иде һәр вакытта да. Шуңа күрә алар бер төрле күрә, мин бер төрле күрә, Җәүдәт Минхатович бер төрле күрә дигән кебек. Әгәр дә без берләшеп теге щука, лебедь, рак кебек төрле якка тартмагыз, Равил Гарифович менә манзарада бик матур фикер әйтте. Без бит бер юлны барабыз диде. Шуңа күрә мин нәтиҗә ясап шуны әйтәсе генә килә. Без Аллаһка шөкер менә бүгенге көндә киңәшләшеп, килешеп эшлибез. Әле Җәүдәт Минхатович та шушы бергә килешеп, манзарада шулай ук үзебезнең аларны күрү мөмкинлеге булса, тагын да без бәхетлерәк булыр идек. Килгән журналистларны барсын да көтеп калам манзарада. Рәхим итегез, ипишей белән, туз белән каршы алырбыз дигәндә Алла бирсә, сез үзегезнең шулай ук аккредитацияларны җибәрсәгез, без бик шат булырбыз, чөнки бу безнең уртак хезмәтебез дип саныйм мин. Әлеге дә баягы минем фикер шундый. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Дөрестән дә Айдар барбыр да бу проектны син башлап җибәрдең дип әйтәсе килә. Менә теге син үзең генә түгел, бу синең теләк булып, менә син Марагутович белән безнең Равил Гарифулловичлар белән бар киңәшләшеп, сезгә Хәлил Хәмидович дөрестән дә менә аларга бик зур рәхмәт. Дөрестән дә безнең президентыбызга бик зур рәхмәт Рөстәм Нургалиевичка. Чөнки менә бу инцидент булды бит, Сельск Сабантуйда ул аңа килеп җитте. Ул көрәш белән кызыксынмаган булса, машина Мусага анда бирмәсләр иде. Аның ул аңа яңадан машина үзе инде нитергә кушты. И бирләр бедәсе килә. Без менә алга таба да шушы безнең милли көрәшебезне Алла берсә бергә эшләп күтәрергә әйтәсе килә инде. И сезгә бик зур рәхмәт Равил Гарифулловичка, дөрестән дә Марагутовичка безнең команда, безнең белән ул безнең президент федерациясе һәм безнең ташламый дип әйтәсе килә, безнең белән булганы өчен. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт. О чем я буду говорить?